87 избранных в состав Общественно-молодежной палаты при Государственном совете Республики Татарстан на ее заседании присутствуют 62 человека. Ежегодно по данному направлению поддержку получает порядка 400-500 предпринимателей. В том числе около 35% получателей являются молодыми людьми в возрасте до 30 лет. Если в зале есть молодые люди, которые участвовали в этих программах, поднимите, пожалуйста, руки. Мало. В России, начиная с 1999 года, вопросы молодежного парламентаризма стали актуальными, а создание молодежных, соответственно, парламентов одними из важнейших задач регионов России в привлечении молодежи к активной общественной жизни, а также воспитании активной гражданской позиции. В 2004 году в нашей республике образовалась Общественно-молодежная палата при Государственном совете Республики Татарстан. И уже не первый год палата показала свою состоятельность, это можно увидеть, исходя из достаточно высокой и качественно выполненной работы. Одним из ключевых направлений для нашей организации является работа с молодежью по вопросам профилактики коррупции. Россия Федерациясында біріншілерден болып түзілген еді. Анағайында мына 11 ел яш десем де яш диясе келеді, чөнки ол шул хәтле тірі организм. Бүген беренче утырышына җыелдылар инде быелгы беренче утырышына җыелдылар яшьләр. Һәм шул хәтле җитди, шул хәтле проблемалар, катлаулы мәсьәләләр күтәрделәр. Шул хәтле Орда диргән була. Яшьләр сәясәтенә генә кагылышлы түгел, umuman республика тормышына кагылышлы мәсьәләләр күтәрделәр. Шул хәтле менә әзерлек белән алыналар катлаулы мәсьәләләргә, мин шатланам, чынлап торып. Һәм үземне инде аларның урынына куярга тырышып утырам. Менә мин булсам, менә бүген яшьләр палатасы әгъзасы, менә районыма кайтып, мин ничек эшне нәрсәдән башлар идем, кем белән сөйләшер идем. Монда кабул ителгән тәкъдимнәрне, карарларны кем белән алыныр идем, кем белән хәл итәргә. Әлбәттә, монда зур әзерлек кирәк бу эшләр белән шөгыльләнер өчен һәм бу эшне чынлап та эффектив итеп башкарыр өчен. Алар әле башладылар гына бу эшкә керештеләр генә. Һәм минемчә аларның менә бар нәрсәдә бар мөмкинлекләр дә бар. Чынлап та һәм республикабызга ярдәм итәргә, һәм үзләрендә онытмыйча үсеп, эффектив сәясәтчеләр, иҗтимагый эшлеклеләр булыр өчен.